Хәзер әби турында сөйләшик әле. Әбинең үлгәненә 16 ел бу ел. Әби безнең авылның крышасы иде. Усал. Менә кешегә зыяны да тия торган түгел иде. Но әйтә торган сүзе бар иде, кызым, ишемдәгене кешегә әйтмәсәм күз кырыема җирчек чыган минем дия иде. Белсәгез, менә элгәре вакыттагы судларга судья нәрсә кем заседатель итеп йөрткәннәр. Шундый менә гадел, тиге турга әйтә торган әби. Беләсезме, җәй көннәрендә теге урамга чыга, ирләр тәмәке тартырга чыккан җирләреннән куркып кырып китәләр, белсәгез, менә әбине күр. Потому что сүз әйтмичә китми. Әби вак-вак кына атлап йөри иде шулай безнең менә. Җири. Мәйдәм улым тартасың менә. Ярар улым, я. Тарт улым, тарт яме. Әдә үлгәч туктарсың әле күп калмаган инде. Мәдәм син ял итәсең менә улым, менә улым молодец. Менә улым дөнья шушылай бара улым. Син улым молодец кеше, утыр мәйтәм шушында ял ит. Син мәйтәм бу капка төбендәге кычыртканнарыңны шапма әле улым, ату капкан ава бу якка. Шуңа гына тотынып тора улым. Син улым молодец кеше, менә давай ял ит шунда, яме давай. Биткәк. Әби белсә, ужас. Мин хәтерлим, әби әти белән әни гомер буена эштәләр бит инде. Әби ай сайын пенсия алгачтан мине кибеткә төшерә. Бу айрым бер тарих бу. Иң ире акча бирә иде, менә тәрбия чарасы карагыз сез. Акчаны бирә, бер сүзе бар иде. Артыңны артка, алдыңны алга чыгарып, басаля сыртыңа суккынчы. Ул диге осанка дигән сүзне белмәгән. Менә нормаль кеше була йөри, без менә була йөриек. Менә артны артка, алны алга чыгарып йөрергә кирәк. Менә булай. Менә только шулай белсәгез. Хәзер төшәсең кибеткә. Авызыңны ачып җиргә карап барма. Менә булай төш. Зәйнәп кызы дисеннәр. Кибетнең ишеген ачып кергәч, исәнмесез, хәлләрегез ничек дип җәелеп китмә. Ул Гөлсинә кызының хәле пычагыма кирәкме сиңа? Ана, куй шунда матур итеп шапылдатып акчаңны. Менә басын дип бармаң белән генә төртеп күрсәтеп чык, кызым, яңгылышта берсенең бәясен сорама, ваклана дип уйламасыннар. Күрдегез? Әкрен генә кабаланмыйча гына сумкага тутыр бер чәчкәле чүпрәк сумка бирә иде әби. Шунарга тутыр, ятажлап тутыр, кызым. Әгәр дә берәрсе килеп кергән булса, көтеп торсын, кабаланма синең чиратың. Көтеп торсын. Әнде вак-тияк теге сары моры тимер акча сдача бирсәләр, кызым, менә булай этеп куй, менә яме хәйр итеп бирсеннәр берәрсен. Алма, кызым. Менә булай итеп кайт та кит менә. Зәйнәп кызы кибеткә төшкән иде дип сүләсеннәр. At nindi әби белән үстем мин, беләсезме? Ужас әби. Шундай усал әбинең дә, белсәгез, аның менә бик йомшап киткән чаклары бар иде. Берсендә гомер онытмыйм. Хәтеремдә сундук өстенә утырган әби җанырлап утыра. Без 3 кыз өйләр җыштырып йөрибез. Миңа бер 12-13 яшьләр тирәсе булганда шулайрак кебек хәтерлим. Нәрсәдер бик зурдан күбеп монда. Люстралар юабыз, тәрәзәләр. Я бер кунак килергә тиеш булгандыр инде, ачуым бер килмәгән. Кунак килгәндә шулай кыланып алабыз бит инде. Как будто һәр көнне шулай чиста торасың. Әле өстәлең дим, өстәл. Өстәлне әзерлисең, кунаклар килеп утыралар теге. Бик зурдан купкансыз инде, булай әзерләнмәскә иде. Юк, буламысың инде, эштән кайттым да 15 минутта вакытта булмады әле, менә өстән генә аш. Бер ай башыңны бәреп өстәл әзерлисең баштан шул кунакларга. Юк, 15 минутта гына инде, нимә? Как будто ул кунак синең кем икәнеңне белми. Как будто синең өеңдә һәр көнне 5 төрле салат ясаган менә. Кәбестә нәрсә вайтыгы бәлеш, бында пешергән, аш пешергән, менә һәр көнне шулай торасың. Менә безнең халыкның, безнең татарның шуны хәтле иң яхшы әйбер кунакка булырга тиеш. Һәрбер хозяйканың бер халаты була, сундук төбендә ята торган. Кунаклар килгәч киергә. Яраман тагын үзеңнекенә саргаеп беткәнеме? Главный матур булсын кунаклар. Кунаклар тәки килмәсәләр, шунда шырып бетә ул сундук төбендә. Аны алып килгән кеше юк. Бөтен әйбер яхшы. Кунакларга булырга тиеш. Басы була искә төшкәннән генә. Нәрсәдер шул өйләр җыштырабыз, бер мәле әби әйтә. Кызым, кызлар туктагыз әле, карап ишетәсезме, сандук ачса йөри. Әби бер 2-3 тапкыр әкрен генә тыңлап әйтеп карады, әбине тыңлаган кеше юк. Нәрсәдер беләсезме, менә сикереп торып, бәргәләп торып атты ишебезне. Ул безнең кычкырмый иде. Ул астан әйтә менә.
Безнең зират өстендә сайрый сандугач. Үзәкне өзә ишетмисез имансызлар. Малчат мин сөйләшкәндә мине тыңламасаң сандугачны тыңла кеше булырсың дип. Әби. Басып калдык өчебездә. Эй, мин әйтәм, кызлар, нишләп шуны хәтлек өзгәләнәм икән бу сандугач әби? Әби, мин әйтәм, юләр җыштырабыз бит. Нам әйтәм, кызым, шул зиратка кирип яткач. Ат души аякны терәп куеп киерилеп ятып тыңларбыз әле яме кызым сандугачны дия. Шундый күңелгә сеңеп калды белсәгез шул сүзләре. Менә сез үзегездән генә әйтегез әле, соңгы тапкыр кайчан хәбәрсез сандугач тыңлап утырдыгыз? Менә bütün эшләрегезне онытып, сәгатьләр буена утырып юк бит җәмәгать, юк. Һаман шушы кредит дигән нәрсә, проблема. Иртә таңнан уянасың, менә проблема белән тотына. Не дай бог, күршеләр синекеннән матуррак машина алалар. Не дай бог, күршеләр синекеннән матуррак кыйма тотып куялар. Бетте, икенче көнне кредитка кирип тотынабыз, менә алардан артыграк булсын дип. Һаман узыш, ярыш ниндидер менә. Ашарга вакыт юк, вакыты белән йокларга вакыт юк. Какой к черту сандугач тыңлап утырган монда җан.